Исәнмесез? Бик кызыклы тема турында сөйләшәбез. Күптән түгел Казанда Алтын Урданың 750 еллыгына багышланган халыкара форум булды. Бу әлбәттә татарларга да, казакларга да, башка халыкларга да, төркиләргә бигрәк тә кызыклы һәм бигрәк тә урысларга да, башкаларга, яшьләргә дә иге булганмы ул? Изу булганмы? Ул вакытта ниндидер татар, ниндидер монголлар әле дә билгесез. Хәтта тарих фәнендә бу ачыкланса да. Менә шул турыда һәм гомумән Алтын Урдан тебесе турында без сөйләрбез, бу әңгәмәләрне без башлап җибәрәбез. Тарих институтының, Фәннәр академиясының Алтын Урда һәм Татар ханлыклары дигән фәнни үзәк бар, шуның җитәкчесе Илнур Мирғалиев белән. Илнур дип әйтәбез инде, абзый түгел, энекәш түгел инде, шулай якташ дип әйтергә дә була әле. Ничегрәк үтте бу конференция һәм аның статусы нинди булды? Кемнәр катнашты анда? Истә калырлык булырга тиеш. Матбугатта күренде бер икеш мәкалә, ләкин минемчә моның әһәмияте күбрәк бит. Шулай Әлемҗир абый, без бу Алтын Урда форумы инде 6-нчы дип аталамысы. Ни өчен 2 елда бер Казан шәһәрендә менә дәвамлы рәвештә, Аллага шөкер, алып баралабыз әлегә. Менә дөньяда бу тема буенча булган иң яхшы специалистлар монда киләләр. Аны бер площадка итеп карыйбыз без, җирлек менә шундый трибуна иттереп. Анда инде аны көтеп алалар. Менә килгән илләрнең саны монсында 14 булды. Әле аның 95 доклад һәм аның янында әле тыңлар өчен килделәр менә шул Казахстаннан. Нинди илләр алар? Монда менә программаны күрә аласыз. Программа инде безнең бик бай, зур. Санап китерә кирәк, әлбәттә теманы бүген көндә тота инде Россия тарихчылары дип әйтик шулай. Һәм Россиянең төрле-төрле фәнни үзәкләреннән шул безнең Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Воронеж. Бу конференция, бу форумның истәлеген Россиянең иң зур галимнәре таный, бу татарларына җыелып шулдап, яки анда төркиләрнең генә сөйләшүе түгел. Юк, әлбәттә. Менә ниндидер матбугатта бер мәкалә чыкса, яда бер интервью булса, аста бәхәсләр китә. Мин хәзер аларны укый да алмыйм, чөнки кешеләрнең башы шул кадәрле буталган, яда бутыйлар, яда аңламыйлар күбәйберне. Ә бит менә карасаң, безнең тарих институты сайтында карасаң, бөтен чыккан эшләр басылып бара. Бик күп танытыла. Ә менә һәм кеше теманы аңламаган кеше уйларга мөмкин инде, ниндидер конфликт бар дип. Татар арасында, урыс арасында, я тема арасында, татарчы, болгарчы фәлән дип уйларга мөмкин. Ә менә тарихчы кешеләр арасында галим кем тикшерү белән шөгыльләнә, гомерен моңарга биргән, алар арасында бөтенләй проблема юк. Һәм шул сез әйткән иге тема буенча да бернинди проблема да юк. Иң зур галим Мәскәүдә бар иде. Хариса Микаиндул, Вадим Трипавлов. Ул бит Ногай ордасында бик төптән белгән кеше, ул менә шушы урта гасырларны белгән кеше һәм иң абруйлы кеше. Әйе. Ул ничек уйлый? Вадим Трипавлов безнең бөтен форумларда катнашучы галим. Икенчедән безнең белән бик дус. Без аны бик тә безнең басмаларда бик актив катнаша һәм аның бер яхшы тәкъдиме дә булды әле менә бу форумны җанландыру. Ул да катнашты монда. Әлбәттә ул катнаша инде, ул һәм әле без менә Татар информда пресс-конференция бердә анда Үзбекстанның директорлары, институт директорлары Казахстанның мин булдым инде һәм менә Вадим Терпавлов булды. Ул анда нәкъ менә шу иге буенча да сорау бирделәр, ул анда җавабын бирде. Әлбәттә ул таный һәм ул теге әйдәп баручы галимнәрдән. Бу мәсьәләне курыкмыйча сөйләп белә торган. Чөнки мин әйткәнемчә, фәндә инде бу темаларны аңлаешлы бер телдә фән кешеләре сөйләшә. Менә күз алдыгызга китерегез, әгәр дә үзенең Алтын Урда тарихын гына алсак, әлбәттә ул яулау белән башланылган дәүләт. Аннан соң үз бәйсезлеген барлыкка китергән һәм 300 ел буе менә бу Евразияда үз сүзен әйткән бер дәүләт. Аннан соң таркала башлый һәм ул тик кенә тиз генә таркалмый. Татар ханлыклары бар. Изгән мул яулап алып, битереп, суеп изгән мул хәзергә Россия территориясына яки Европада яшәгән халыкларны башкача булган. Менә мин хәзер фән танымыйм инде берәр. Менә карагыз инде, яулап алганда, әлбәттә, яулап алучы ул бит ничек күз алдына китерә. Аңа мөмкин кадәрле каршылык күрсәтә торган гаскәрләрне җимерергә һәм үзенә буйсындырырга, үзенең ул бит дәвам итә. Үзенең ягына аударырга кешеләрне калганын. Әгәр дә инде аумый икән, ул вакытта сугышалар, әйме? Менә берсында кырып бетерәм дигән юк. Әни өчен яулый ул так алай булгач, әйме? Яулый үзенә урта гасырлар төшенчәсендә кешеләрнең ничек булган фикере. Кемгә син ясак түлисең, кемгә син буйсынасың, кемне хан итеп. Милләтең, динең, алар икенче урында, өченче урында. Чыңгыз хан дибек, Батый хан дибек, ничек алар буйсындыра алганнар? Бүтән хәзерге Россия Федерациясе ул Алтын Урданың зур өлеше бит инде.
һәм Европаның да өлеше. Ни өчен алар шулай барып җитә алган Әдрән диңгезгә кадәр? Менә бу турыда Римзил абый бик күп сораулар бирелгән, инде революция кадәр язган. Форумда да андый темалар булдымы? Юк, хәзер инде ул сорауга бирмиләр. Алар бүтән соңлашыла. Тик кылыч белән генә менә Юлючицай дигән бер ние булган Чингиз Угедей гада ул сүзне әйтәләр. Ат өстендә яулап була, әмма ат өстендә идара итеп булмый дип әйтә ул. Яулап алу бер этап. Яулап аласың да, син аның белән, мин моннан соң син мия буйсынасың. Мәсәлән, Мухаммед Шайбани урта азияны алганда әйтә, артык бөтен җирләрегез сезнеке, бөтен эшләрегез, әмма миңа түлисез, миңа буйсынасыз. Менә ул басып алды, бу минем җир. Мондагы халык, һәм менә ул төрки монголларның иң беренче төшенгән улус дип әйткәннәр. Бүген көндә рус сүзенә кирип калган область сүзе. Менә улусым, ул җирне аңлатмаган, ул кешеләрне аңлаткан. Минем кешеләр. Җир бит ул вакыт өчен инде күчеп йөриләр, башка ни әйме, җир мөһим түгел. Мөһим кешеләр. Синең никадарлы кешең, ресурс, кеше ресурсың никадарлы, шул кадәр син көчлесең. Шуңа күрә, менә яулап алу беткәннән соң, ясакны күпме түләгәннәр? Ясакны теге бездә шулай ук миф бар инде, уннан берен генә дигән. Ясак түләнелгән ике төрле менә күчмәннәр өчен, уннан бер өчен напта, чөнки күчмәннәр күбрәк гаскәрдә кулланылган. Ә менә ярлыклар буенча күрәбез инде анда алып сату базарының үзенең тартанак ниләр дип монда китерелгән. Аннан соң утрак тормыштагыларга башка төрләр. Әмма бүгенге көн белән караганда ул кутышкыш әз дип әйтергә кирәк инде. Аны теге сөйләсәң, ничек бу дәүләт яшәгәнсең? Менә яшәгән. Аннан соң Алтын Урданың бик кызык бер факторы бар. Менә Крым территориясендә бик булган инде алып сату бу Венеция, Генуялар белән алар караб белән урта теге Средиземное мореларга, Ак диңгезләр, әйме, анда ташаганнар, товарны алар ташаганнар. Кытайдан ук килгән Крымга. Менә бу Ефәк юлы дип соңыннан фәнгә кергән инде. Андагы пошлина диләр инде, әйме, менә синең җиреңә килеп алган өчен пошлина алына, әйме, ул вакыттан ук. Протекционизм аннан соң кереп китә, кемне теләмәгән товарга күбрәк налог саласың. Әлем ул вакытта менә мөмкин кадәрле аларга мөмкинлекләр ашканнар һәм беләсезме ни кадәрле процент алганнар? 3-4. Күз алдына китереп буламы? Урта гасыр. Бу дәүләт бит яшәгән. 3-4. Аның сигын саклау, почтасын булдыру. Сигын саклый, дәүләт системасын алып бара, идара итә. Түләүләргә, чиновникларга түләү дә керә инде шуңа. Бөтенесе керә, әлбәттә. Һәм менә Пономарев дигән үлде инде кызганычка каршы Мәскәү университетында эшләгән итальян чыганаклары белән турыдан-туры эшләгән һәм нумизматиканы бик яхшы белгән галим бар иде. Бик безнең яклы, безнең тарафтар шундый, бездә бик күп басылды да ул. Менә ул әйтә иде, Алтын Урданың бит тагын бер феномены, менә күп акча табылаймы? Моны Алтын Урда акчалары. Аның буенча бик күп кеше шөгыльләнә, менә безнең бер конференциядә дә бер түгәрәк өстәл аның буенча булды. Һәм бөтен сап тори, ния бу кадәрле түгелгән калат буларак, ә чөнки теге товарның денежный отношения дибез бит. Ул бик алга киткән булган. Әгәр миновой гына булса, алай булмас иде. Димәк ки, акча бик күп әйләнештә йөргән. Шуңа күрә базарда бер монета төшә, икенчесе төшеп кала, яшерәләр, кыенлык булганда инде бик күп акча бүген көнгә кадәрле килгән. Ни өчен? Кешеләрдә акча булган димәк. Һәм бу куллык түгел инде. Түгел. Ә кешедә акча булу ничек була ала? Зарплата булганда гына була ала. То есть ул әйтә, эш хакына эшләгән күп кеше шәһәр халкы. Күптән түгел шалтырата Фатих Сибатуллин Дәүләт Думасы депутаты, ул бит инде ветеринары буенча академиядә член корай бит. Академик дияргә була. Тарих турында китаплар яза. Бик каты йөрәгенә бит. Миннән сорай. Ни өчен Батыйхан, ул менә бу Алтын Урданың төзүчеләр җиңел генә алай үтеп кергәннәр, князьлекләрне яулаганнар дип миннән сорый. Мине сынады инде. Мин берчеләр әйттем, ләкин үзенең җавабын әйтте. Син әйтәләсеңме? Аннан соң мин Батыйханны әйтермен. Ну, әлбәттә, ул тема буенча күп эшләр эшләнелгән, аны ул сорау түгел инде бүген көндә фән дөньясында. Үтеп кергән, чөнки дисциплина булган. Мәсәлән, венгрлар белән венгрлар ул вакытта теге крестоносский походлары, мы бөтен дөньяны Европаны көчле тотканнар һәм теге рыцарлары да булган, көчле гаскәрләр булган инде. Менә Бату гаскәре белән килә дә, әлбәттә, алар аңлап калалар каршыларында көчле гаскәр. Әмма Бату аларны күзәтеп бара. Һәм алар елганы күшкәндә күрә дисциплина булмаган. Бату әйтә, җиңәбез. Менә дисциплина ягы. Икенче ягы тәртип. Тәртип, әйе. Менә бит Рафаэль Сибгачович та безнең күреп әйтә, теге татар бер-берсе белән күрешкәндә сорый, тәртипме? Тәртип. Без тәртип теге элекке гаскәри халык инде ул. Хәзер мин Фатих Сабаевич җавабын әйтәм, аның версиясе ул инде әлбәттә башка халифлар белән киңәшеп киткәндер. 13-нче гасырда дәүләт булмаган.
Князьдикләр һәр кайсы айрым бер-берсе белән сугышып алганнар. Ул әйтә, 10 ел буе кай вакытта ясакта түләтмәгәннәр. Сугышмагыз дигән күрсәтмә. Ие. Һәм шул вакытта Алтын Урда шушы вакытта князьдиклардан дәүләт кора башлаган. Россия, булачак Россия булган бит инде бу. Мин моңа ышандым. Дәүләт булса, бергәләшеп каршы торырлар иде. Ничек инде ул экспедиционный войска бит ул. Ну нәрсә инде ул? Әллә Монголиядан килгән бер гаскәр күпме инде ул? Экспедиционный алданрак була, һәм ул экспедиционный корпуста бергәләшкән урыс һәм кыпчак гаскәрен җиңеп чыга. Бу сүбәдәй турында бара. Ә соңыннан, әлбәттә, алар килгән гаскәр, менә алар Пан-Монгольский дип әйтәбез, бөтен империя гаскәре Батуны башына куялар. Әлбәттә, алар Кытайда сугышкан, Урта Азияда ул вакытта гаскәри алга киткән бөтен әйберне үзләрендә кулланганнар, мәсәлән, Польша археологлары газны кулланган мәсьәләсендә бик алга куялар. Аннан соң гаскәре дә әлбәттә профессионал гел сугыша бит. Әлбәттә, монда шуны да әйтергә кирәк, монгол татарлар килгәндә каршыларында сугышмаган халык юк, ул вакытның вакыты шундый. Әлбәттә, князьлекләр бер-берсе белән бүлешкән, таркалашкан, әйме, тарткалашкан, бер үзара сугышып торган, әмма алар һәр вакыт мобиль булганнар. Монда һәм бердәм каршылык та күрсәткәннәр. Әмма яулаучы шуңа күрә яулашы инде ул. Хөрмәтле караучылар, бик кызыклы әңгәмә бара. Әйе. Татарстан Фәннәр академиясенең тарих институтында Алтын Урда һәм татар ханлыклары үзәгенең җитәкләүче Илнур Миргалиев белән әңгәмә сөйләшәбез. Без шушы темага багышланган халыкара форум турында сөйләшәбез. Менә әле без башланып киткәндә әле без форумга түгел, ә Алтын Урда темасының актуальлыгы турында башлап җибәрдек. Бу турданың, бу әңгәмәнең дәвамын без шушы тапшырның икенче өлешендә сөйләрбез, сез карарсыз. Хәзергә сау булып торыгыз.